Лауреаты. Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Дания Нуруллина. Дания ханым, саумысыз? Исәнләрмесез, хәерле иртәләр. Күптән күрешкән юк, эштә дә күрешеп өлгермибез. Шуны да. Һәр вакыт хәрәкәттә, тегендә шабас, моны хисез күстә. Сәлам дип кенә китәбез, вакытым юк алмаска. Гафу ит, пожалуйста. Тегендә барасым бар, монда барасым бар. Ничек өлгерәсез бөтен сез? Аллага шөкер, менә әле шушы яшемә җитеп, бик шундый актив эшчәнлек. Актив эшләр, чакырып торалар, Аллага шөкер, мине онытмыйлар, шуңа сөенеп торам. Кая чакырсалар да шунда барам инде. Эш булганда рәхәт күңелле инде. Амин, амин. Яңа ел төнендә Алла бирсә, Хәситә дигән безне мюзикл көтәчәк. Сезне дә күрәбез дип әнәбез. Нинди образ персонаж башкардыгыз? Сезнең ролегез турында сөйләшергә. Минем ролем бик матур. Мин Дәвәни ролен башкарам. Минем ахирәт достым Буа театрында артистка булып эшләгән, хәзер инде ул пенсиядә, Әминә ханым. Аңа бик зур рәхмәт. Шул кадәр без матур иттереп, дус булып бергә төштек. Гомумән тамаша бик күңелле булырга тора. Чөнки андагы вакыйгалар бик кызык. Менә берәр үзәк вакыйганы гына әйтмәссез микән? Нәрсәгә корылган кино? Ул Хәситә, беләсезме, менә шундый борынгы күкрәкчән, кызларның бизәне бер бай ташлар, инде шундый матур. Менә шул Хәситәне урларга уйлыйлар. Анда ярар инде, аны сөйләп тормыйм. Шулай да фильмда нинди рухи кыйммәтләр, гореф-гадәтләр саклана? Саклана, бик матур. Безнең менә гаилә. Мин Дәвәни, минем кызым һәм киявем Минихановлар гаиләсе. Аларның кызы, минем оныгым Гибадуллина Гөлнара, шуның кызы, бик талантлы кыз. Шулай итеп без менә гаилә булып Бирюли поселогында бик матур коттеджда төштек. Гаҗәеп. Аның матурлыгы, аның ишегаллары үзе әкият иде. Анда корырга да кирәкми, декорация да эшләргә кирәкми. Ә хуҗалары тагын да әйбәт кешеләр иде. Ачык күңелле, киң күңелле кешеләр. Артистларны шул кадәр ярата торган, хөрмәт итә торган кешеләр булып чыктылар. Алар безне шундый киң класс белән кабул иттеләр. Без ничә көн менә атналар буе аларда яттык. Төшәбез дә кайтып китәбез, таң киләбез. Безгә аш-су әзерләп тордылар алар. Шулай иттереп, бер 30лап кеше булгандыр ул коттеджда. Андагы төшерү группасы гаҗәеп талантлы егетләр. Шул кадәр менә инде диккатлылар, менә кешегә карата шул кадәр безгә артистларга мөлаем булдылар, җылы күңелле булдылар. Алар менә бер кичкенә генә бер эпизодны да мен 50 тапкыр төшерәләр. Димәк, сез һәр яклап канәгать калдыгыз. Ул төшерүчеләр, сценарий, рольләр, катнашучылар барысыннан канәгать булдык. Ә менә үзегез карыйсызмы үзегезнең эшләрне? Ничек карыйсыз сез менә? Чөнки без сезне бик тәнкыйтьләргә дә яратучан һәм дөрес тәнкыйтьче итеп кабул итәбез. Манзарада да бу көнне булайрак дөрес эшләмәдең, монысын булайрак эшләсәк әйбәтрәк, монысын булайрак эшләсәк яхшырак. Матур киен. Үзегезгә карата сез ничек? Гаҗәеп матур, бик матурсыз, бик матур киенәсез. Үзегезгә карата, бик зур рәхмәт безгә. Үзегезгә карата, менә мин беләм, сез үзегезгә карата да бик таләпчән. Спектакль тәмамланганда шулай инде. Уйланасыз. Менә хәзер төшерү мәсьәләсендә мин егетләргә әйтәм, егетләрмә әйтәм, минем ролем Дәвәни. Бер кичкенә генә тәрәзәгә карау инде, анда шундый төшерү була. Анасын күзне төшерергә кушалар. Менә монда карагыз. Мәйдәм миңа хәзер күрсәтегез, ничек мин эшләдем. Хәзер күрсәтек, юк мәйдәм, дөрес түгел. Монда мәйдәм бик профиль күренә, күп мәйдәм, мине яңадан төшерегез. Ну, Дания, вы же хорошие, все, шулай әйтәләр. Юк мәйдәм, миңа килешми. Минем үземнең җитешмәгән якларымны беләм мәйдәм. Күрсәтмәгез булай. Хәзер менә тагын мәйдәм төшерегез әле, шулай иттереп. Хәзер уйнап күрсәтәм. Шуннан соң күзне төшерергә кушалар бит инде. Шулай гына карыйм.
Во, здорово, здорово дейләр инде. Менә күрәсезме әйтәм. Шулай иттереп без алар менә бер-беребезнең фикерләребез туры килеп тора иде. Мин инде өйрәтмим аларны ничек төшерергә. Ләкин карагач бит күрәсең, ой, мәйтәм, егетләр менә әзгенә булайрак күрсәтегез әле мине дип, шулай әйткәлим инде. Димәк, һәрбер күз карашына хәтлек җентекләп төшенеп эшләгәнсез. Ләкин ролемне бик яратып эшләдем. Гомумән, менә төшерү группасы бик матур булды, әйбәтләр, шул кадәр талантлы җегетләр булды. Менә мин басына да бик зур рәхмәтлемен. Нәрсә әйтәсең инде? Яшьләр арасында үзең дә яшәреп китәсең. Ничектер яшисе килеп китә, тагын да яңа эшләр эшлисе килеп китә, менә шулай итеп. Безгә инде зарыгып көтәргә генә кала. Алла бирсә, Алла бирсә. Менә шундый тәҗрибәләр сезгә тормыш юлында сезне үзегезне рухи яктан ничектер үзгәртәме? Төрле яклап тәҗрибә туплыйсыз, фильмда да. Шулай инде нидер дәрт биреп тора. Аннан соң мин бик урысча әйтмешли наблюдательный кеше. Мин каяга гына барсам да, башта мин әгәр мәҗлестә утырабыз икән, мин ашауны карамыйм. Башта бөтенесен күзәтеп чыгам. Кем ничек киенгән, кем ничек ашап утыралар. Мәйтәм, нишләп ашарга килделәр микән инде булар? Аш килгәннәр микән инде булар? Мин мәсәлән андыйга килмим. Киләсең икән, мин инде өеңдә ашап киләсең. Ул бит инде матур гына иттереп, шулай нәзакәтле итеп кенә ашап утырсаң, ул бит тагын да матур иде. Менә шулай күзәтүчән инде мин шундый. Каян килгәндер инде, табигатьтән килгәндер. Ләкин үземә кирәклесен мин үземә төпләп барам, җыеп барам. Аха, мәйтәм, менә булай кирәк икән. Бындай җирдә менә булай киергә кирәк икән киемне. Мин һәр вакытта киемне дә карыйм кешеләрдә. Мәйтәм, менә миңа да шулай эшләргә кирәк әле, шушы киемне карарга кирәк әле дип. Актер һөнәренең нигезе инде ул күзәтүчән. Әйе, мин театрда да рольдә мин бик сайлаучан. Теләсәң инде кимим, анда да сайлыйм. Юк, мәйтәм, бу миңа туры килмәй. Әгәр тегәләр икән, мәйтәм, менә бу җире дөрес тегелмәгән, зинһар өчен мәйтәм, менә моны рәтләп бирегез әле. Яки өйгә кайтам да үзем тегеп куям. Һәр нәрсәгә үз фикерегез, үз карашыгыз бар. Кешене гаепләмим. Алам да, өйгә кайтам да, машинам бар, тегәм дә куям. Чөнки сезнең үз зәвыгыгыз бар. Яңа елга сездән теләк. Мин шушы авыр елларда, авыр обстановкада әйтмешли, урысча әйтмешли, бөтен кешегә сабырлык телим, исәнлек, саулыклар телим. Инде Ходаем бу афәтләр тукталсын иде. Барыбыз да элеккечә күңелле иттереп, тату гаиләләр булып, балаларыбызны матур иттереп, ничектер тынычлыкта үстерергә насыйп булсын һәрбер гаиләгә. Менә озын гомерле, бәхетле гомерләр теләп калам. Амин. Актриса буларак сорауда бирәс килә, чөнки безнең кино турында сөйләштек. Әле үзегез теләгән, үзегез хыялланган роль уйналдымы? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез әлбәттә ТНВ телеканалының социаль шелтәрендә таба аласыз. Без кунагыбыз Россиянең атказанган Татарстан халык артисты Тукай премиясе лауреаты Камал театр актрисы Дания Нурлы белән сау булашабыз. Дания ханым, кунакка килгән өчен рәхмәт ясый. Чакыругыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Яңа ел кәефләре телибез сезгә. Амин, сезгә дә шулай. Рәхәтләнеп бер фотога чыгып кайтыйк.